Саламатсыз. Зәңгәр экраннардан сезне мин Филүзә Хамидуллина сәламлыйм. Яңа ел, яңа тапшыру. Без сезгә барабыз. Һәм беренче ярдәм булып безне җырлы моңлы Габдрахман халкы кунакка дәште. Менә шундый карлы, салкын гыйнвар аенда. Ишемәссез, күңелле булачак диде алар. Карап карыйк. Менә шулай атлар, арбалар белән каршылады безне Габдрахман. Җыр кешенең юлдашы. Моны биредә яшәүче һәркем яхшы белә. Композитор Розалия Галлямованы, шагыйрә Энҗе Маминованы һәм тагын әллә никадәр талантларны тудырган төбәк бит ул. Без Габдрахман авылы ханымнары. Без бик бәхетле ханымнар. Габдрахман авылында туубыз белән. Чөнки безгә бүтән мөмкинлек ясалган. Менә шулай вак-вак, әмма ныклы адымнар белән заманадан алда бара алар. Скандинавия таяклары белән Габдрахманлар инде күптәннән. Түгел 2 ел элек авыл халкы күмәкләшеп урамга агыла башлый. Дуслар белән очрашабыз, классташлар белән очрашабыз. Рәхмәт, менә авылыбызда шундый мөмкинлекләр булган өчен. Үз көчебезгә генә шулай итеп вакыт булган сайын һәр вакыт кич белән чыгарга тырышабыз. Амнысы инде Габдрахман мәдәният йорты. Юк, сәхнә костюмнарындагы әби-апаларны фитнес-залда күреп ялгышмыйсыз. Менә шулай репетициялар арасында спорт белән шөгыльләнеп алырга да вакыт таба алар. Без супер бабушкалар. 2013 елда Габдрахман мәдәният йортында менә шушындый тренажер залы ачыла. Монда 10ннан артык спорт җиһазы бар һәм көненә 60ка якын кеше биргә килеп үзенең сәламәтлеген ныгыта ала. Без монда нәрсә өчен киләбез? Күңелебез шат була. Үзебез бер ара очрашып алгач, бөтен яңалыкларны сөйләшәбез. Балаларыбызның яңалыкларын, үзебезнең яңалыкларны сөйләйбез. Семья яңалыклары да киреп китәбез. Менә шулай ди ансамбльгә иң күп йөрүче Рәмзия Гайнанова. 18 ел ул Сәрбиназда әйдәп баручы солистларның берсе. Икенче гаилә кебек ди ул хәзер мәдәният йортын. Җырлыйсы килсә, җырлыйлар, арсалар, ял итәләр. Менә шулай. 70 яшь миңа, 71 була язга. Яшыгыз сизеләме менә шушындый актив тормыш алып барганда? Яшь сиздерми, документтагына. Бирегә Әлмәттән килеп йөрүчеләр дә бар. Әминә Гарифуллина ансамбльдә 12 ел, ә спортта әле күптән түгел генә. Алай да авыл фитнесы проектын беренчеләрдән куәтләп алучылардан. Коллективыбыз бик рәхәт, бик күңелле. Бәйрәмнәрне берсендә калдырмыйбыз. Шәйләр ишеп, аралашып, күңел ачып, концертларда катнашып, шулай итеп матур итеп яшибез. Сәрбиназ ансамбльн хәзер менә шундый дәртле дәрманлы апа-абиләргә була районда, республикада гына түгел, ә бөтен илдә беләләр. Менә шундый алар Сәрбиназ кызлары. Кирәк икән җырлап та күрсәтәләр, кирәксә бииләр дә. Табигате, һавасы башка безнең авылның диләр. Монда теләмәгән җиреңнән мәдәнияткә тартыласың. Хикмәте бар чыннан да. Мондый дәртле биюгә түзеп буламысың? Районның иң яшь җитәкчеләренең берсе Айдар Газизуллин белән сөйләшүебездә сәхнә түрендә дәвам итә. Яңа елга аяк атлаган мәлдә узган елга йомгак ясар чак. 2018 ел ул безнең өчен бик уңышлы ел булды. Бик күп эшләр эшләнде. Biz инде районнарга, республикабызның бик матур районнарына концертлар белән чыгып кирдек, гастрольләрдә йөрдек. Һәм инде менә шу гастрольләребез апа якларына, Теләче, Актан якларына барып кайту, ул инде безгә ниндидер стимул бирә. Киләчәктә менә башка районнар ничек эшли, без инде аларның менә шу тәҗрибәсе белән дә танышып кайтабыз һәм инде киләчәктә менә шулай ансамбльләр белән әле без бик күп җирләргә, гастрольләргә чыгарга уйлап торабыз.
Айдар үзе дә яшерми, авыл халкын мәдәнияткә тарту күп очракта бердәм булып эшләүдән тора. Фестиваль, конкурсларда катнашу, костюмнар өчен финанс ярдәм кирәк. Соңгы 5 елда гына да Мәдәният министрлыгы грантларын отып 2 тапкыр 100 000 сумлык сертификатка ия була алар. Яңа проектлар өстендә зур эш алып барабыз. Сер итеп кенә әйтәм, без менә шушы 2019 елга бик зур хыяллар белән, бик зур өметләр белән кирдек. Ул әлбәттә беренче хыялыбыз безнең менә шушы авылыбыздагы үзешчән сәнгать осталарын җыеп, алар безнең бик күпләр, иң-иңнәрен генә сайлаган чиракта да 25 ялгыз җырлаучы җырчыларыбыз бар. Менә шушы җырчыларыбызны без инде әзерләп, профессионаллар белән очрашулар ясап, мастер-класслар оештырып, без профессиональ күзлектән карап, җыентык музыкаль альбом чыгарга уйлыйбыз. Планнар бар, аларны тормышка ашырырга талантлар да күп. Вакыт кына җитсен ди Айдар. Солянкалар оештырып, гастрольләргә чыгу, авылым йолдызлары проектын үстерү, авыл радиосын җәелдерү, санап китсәң әллә никадәр идеялар. Бар да авыл өчен, халык өчен эшләнелә. Габдрахманлылар инде күптәннән мәдәният йортының кайда бер концерт чаралары оештырыр өчен бер бина гына булмавын үз мисалларында дәлилләде. Монда тормыш, авылның йөзе, киләчәге. Сала җирлекләрендә мәдәният нәкъ менә шундый булырга тиеште. Габдрахман авылында сәләтле кешеләр яши һәм шундый үзенчәлекле геройга тап булдык без. Фирдәүс абый Асылгараев 10 елга якын СССР заманында чыккан техниканы коллекциялый һәм үзенең музеена кунакка дәште ул безне. Киттек. Yol gana. Bunda varlıkları indi özünün. Ne başında önümde konkursuna basqaç avtomatik кушалган. Менә шушы 1970 еллар азагында чыккан комета видеомагнитофоныннан бар да башлана да инде. Башта яшьлектәге техника сарай почмагында урын ала, соңыннан инде сәнгать, радиоалгычлар, беренче видеомагнитофоннар барлыкка килә, телефон, фотоаппаратлар. Без моны просто иптәш малай белән инде bir магнитофон тапкан, шулардан киттем дә җыелып. Шуннан соң әкрен җыяшам, әмма беренче яшьлек түгел инде бу. Монда җилислар да ярдәм итте. Дусманлар да шул бергә эшләгән иптәшләрнең бөтенсе бергә җыеп алып килә башладылар инде. Мен 2009-дан бери җыям. Шул дәвр эчендә 1000гә якын экспонат тупланган. Киштәләрдә урын калмагач киңәю җаен да таба Фирдәүс абый. Шулай итеп зур гаражга күченә. Бирдә хәтта идән белән зиварлар да элекке шифонерлар такталарыннан ясалган. Ну, киләләр иптәшләр, карыйлар аларга бик ошый. Кайсына ошый, кайсына юк. Шул гына битте. Шул балаларга да инде бу безнең яшьлек. Тек алган иде, истәлек просто. Шуның өчен генә җыям мин. Авылдашлары хәзер шаярты Фирдәүс абыйны коллекционер дип тә йөртә башлаган. Мондый үзешчән музей булдыручылар районда башка юк диләр. Ишек алдында йөргәндә шунда керәбез, балалар белән музыка тыңлыйбыз инде. Yol итәбез. Шул гына иптәш малайлар белән. Киләчәктә бу барлык тупланган байлыкны чын музейга тапшыру теләге дә юк түгел аның. Әмма аның тәме югалыр дип курка Фирдәүс абый. Менә шулай диварларына элекке хатирәләр сиңгән урында гына бу техника җанлана ала. Телевизор эшләй, ну алар экраннар гына утырган. Магнитофоннар барсы да эшли, но аларның тавышлары юк. Иске мускуны урамга чыгарып ташлаганчы дип хәзер бирегә бөтен район техника алып килә башлаган. Урын бар, ә җитмәсә, гаражның икенче катын төзекләндереп куям дип шаярта Фирдәүс абый. Монда дистәдән артык пластинка бар һәм хәтта менә Илһам Шакировның бәлки беренче пластинкалардан саклый Фирдәүс абый Асылгараев Габдрахманнан. Афәрин. Инде китәргә чыккач, аның янә бер сәләте ачыкланды. Менә шундый тракторларында үзе җыя икән ул. Карны да чистартам, җирне дә эшкәртәм. Барын да үз кулларым белән ясадым дип шаккаттырды ул безне. Ис китмәле, чыннан да. Әлбәттә, тапшыруда бөтен Габдрахман халкын, бөтен талантларны күрсәтеп битереп булмады. Шуңа күрә без аларга янә килергә вәгъдә бирдек. Инде киләсе тапшыруда кемдә кунак булуыбызны беләсегез килсә, безнең тапшыруны карап барыгыз. Без сезгә барабыз. Әлегә сау булыгыз. И так вот я буду держать, да? Микрофон сама ничего не говорит. А будет слышно потом мои вопросы? Аллаһка шөкер. Так, хәзер. Кунакка чакырды ул. Киттек. Габдрахман. Ой, снято.